Хәерле көннәр, дуслар. Изге Рамазан ае белән, изге җомга көннәре белән барыгызны да тәбрик итәм. Менә без дустым Айдар Минхаҗев белән күрештек әле. Адаш. Сәлам бөтенегезгә дә. Бик матур җырлар язырга быел исәп Алла бирсә безнең адаш. Обязательно. Бүген дә менә шундый, шундый матур ике текст бирде ул миңа. Тиздән, тиздән Алла бирсә, аны без җыр иттереп чыгарыбыз. Аллаһ бирсә, Аллаһ бирсә. Адаш, хәлләрең ничек, бер кыймы? Хәлләр Яз җитте. Кәеф әйбәт. Шулаймы? Җәй җитә. Не, яз сизеләме соң менә күңелдә яз икән? Сизелә инде. Чынлапмы? Конечно, сизелә. Ярар. Ярар, дуслар. Барыгызны да барыгызны да күңелләренә шундый яз тәэсир итсен дип әйтикме? Ә менә туасы җырлар да, моның сүзләре туган инде. Айдар алып килде дип әйтеп торам бит. Көе генә, көе генә калды. Нәкъ менә шул турыда. Бөреләнгән хисләр турында. Ну, алар. Бәхет турында. Әйе, әйе. Киләсе бәхет. Киләсе җәй шикелле. Ну, бөтенесен ачып бетермибез индеме? Ну, бик матур. Нишләп син менә, адаш, яшерен мәхәббәтләр турында язасың менә шундый ниләр? Сөяркәләр дигән җырда бик күп инде синең инде шундый теге шундый миңа миңа әйтәләр. Анысы син кирәкми дидең. Кирәкми дим инде, әйе, но әйбер бит. Назат Ахматов язданга. Шулаймы? Ярар, ярар. Нәй? Ну, гел андый берәр матурраклар кирәк инде, хәзер гел андый. Нәй? Бәхетле мәхәббәт турында язу читен, каттанга сюжет табу читен түгел. Син ярат, мин ярат, һаман, ну, нәрсә язасың инде? Бәхетсез мәхәббәт турында язу җиңелрәк. Анысы җиңел. Ну, ул Ә менә бу миңа яза, нишләп син гел мин бит инде үзем дә яздырдым күп җырлар язып теге үзем дә җырладым. Миңа әйтә, нишләп гел шул тур, гел бәхетсез нәрсә турында, гел әйбер турында дип инде. Шулай синең тормышың, үзеңнең тормышың да шулаймы соң дип. Юк, мин әйтәм менә шулай. Яра. Менә моны Инстаграмга куям бүген. Күп кеше миңа шулай сорап та яза, Айдар Минһаҗев белән күрешкәнегез юкмы, әллә бер дә видеолар да куймыйсың дип. А, күптән. Куйган юк, ну күрешү, күрешеп тору. Күрешәбез. Гел күрешеп торабыз, Аллаһка шөкер. Матур җырлар өстендә эшлибез. Әле бик күп, бик күп җырлар чыкмаган, ул җырчыларга бирелгән инде, алар аранжировка өстендә эшлиләр, аранжировкаларын эшләп. Ярар, алар шулай матур-матур җырлар белән халкыбызны сөендерергә язсын. Шулай булсын, әйе. Пока, Бөтенегезгә дә. Пока. Җомга көннәре белән бөтенегезне дә. Махсус сезнең өчен төшердем. Дуслар, Айдар Минһаҗев белән үзебезнең гәпләшеп утырганнан дип әйтәм.